кадрларда Қазанның бір юрты түбесіндегі қор иімі яқындағы машина астына түшіп, оңа зыян сала. Әлі ұзған атнадағына Олабуғада шундай қор иімі бір қатын-қызның үстіне түшіп, оны емгеткен еді. Һәм мұндай хәлләр Татарстан шәһәрләрендә әледен әле болып тұра. Менә Қазанның Фади Тақташ урамы, бұл сыңғысы 5-нче қаттан 1-нчесіне қадар диярлік созылған. Бик қорқыныч. Кеше башына төшсә инде үтерә. Чистый үтерә инде обязательно. Менә үзем дә күрдем бер тапкыр күргәнем, бер эш ел элек инде. Менә бос машинасына төште дә, и машинам җимер бетерде бит. Әбит улырында кешеләр булуы мөмкин. Бала шағаның уйнап йөрүе ихтималды Қазан халқы. Бик қорқыныч, мында қар бик быйыл бик қатты, бик яхшы яуды. Естественно, қорқыныч, конечно, қорқыныч. Ишек алды территорияларын тиешенчә чиста тотмаган өчен Қазан башкарма комитетының административ техник инспекция идарәсе быйыл 300 бөркет мәтсәгән. Шуларның 45% нәкъ менә түбә чистартуга кагыла диләр. Боз сөңгеләре или қар түбәдән килеп төшсә, үзегез беләсез, кешегә зарар ясый. Аның тормышына, аның сәламәтлегенә зарар ясый. Шуның өчен без ул сорауларны, ул шыракларны гел игътибар астында тотабыз. Торак йорт түбәләрендәге менә шушындый быз сиңгеләре идарәче яшмалардагы вазифаи затларга 30 мең сумга төшергә мөмкин. Әмма әлеге быз сиңгеләрен сугып төшерү генә дә мәсьәләне хәл итмәячәк дип белгечләр. Чөнки көннәр җылытып, алар кабат барлыкка килмәсен өчен түбәләрне кардан вакытында чистартырга кирәк. Инспекторлар әйткәнчә, кар һәм быз нигездә түбәсе кыйык булган йортлардан төшә. Ондыйлар Казанның Киров, Мәскәү, Совет районнарында күп диләр. Идарәче яшмалар исә түбәне вакытында чистартырга өлгермәүне берничә сәбәп белән аңлата. Работы, которые касаются крыши. Быйыл қар күп яуды. Шуңа түбәләрне үз вакытында чистартып бетерү авырга туры килә. Моннан таш эшчеләр җитеп бетмей. Түбә чистартырга өстәмә кешеләр эзләргә мәҗбүрбез. Көчтән килгәнчә тырышабыз инде. Безнең оешманың қар һәм боз белән бәйләше кыятлар алганы юк. Бу арада көннәр салкын торгач, әле боз сиңгеләре күренми. Безгә эш җылы та башлага шарта. Нәкъ менә шул чакта түбәләр аеруча куркынычка әйләнә ди инспекторлар. Әле бер ай элек кенә Казанда һава температурасы кинәт күтәрелеп алган шундый көнне 3 кеше эсләренә қар һәм боз сиңгеләре төшеп, төрле җәрәхәт хәтләр алган иде. Рәния Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.